Газиз милләт, инде Татарстан халкын, һәм әлбәттә бөтен татар дөньясын Башкортстан Республикасы татарлары исеменнән Таистерның 100 еллыгы белән һәм инде яңарган Татарстанның 30 еллыгы белән җан йөрәктән тәбриклибез. Инде менә безнең Башкортстан делегациясе бүген Казан мәркәзебезгә килдек. Милләт җыены. Инде тарихыбызда беренче тапкыр Казаныбызда милләт җыены үтәчәк. Барчабызга да Аллаһ Тәгалә мәгърифәт, сәламәтлек һәм инде әлбәттә безнең өметләребезгә, теләкләребезгә ирешүләр насыйп әйләсен. Кардәшлек ул бит кешеләр арасында һәм халыклар арасында гына булмый. Ул хәтта республикалар арасында да була. Менә аның бик матур үрнәге кичә Казанның уртасында Башкортстанның халык шагыйре Мостай Кәримгә һәйкәл ачылды. Әлбәттә бу инде соңгы 2 елда Башкортстан белән Татарстанның дуслыгы ныгая бара. Инде былтыр Уфа шәһәребездә бөек татар шагыйренә Габдулла Тукайга һәйкәл ачылса, инде бүген Казанга Мостай килде. Бөтен татар дөньясын бу матур көннәрдә шул матур бәйрәм белән җан йөрәктән тәбриклибез. Инде Исмәгыйль Гаспаралы әйткәнчә, бер булыйк, эре булыйк, тере булыйк, гамәлдә һәм фикердә бер булыйк.